Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Дон һәм хөрмәткә күмделәр. Безнең геройларыбыз әз түгел, сугыш ветераннары, сугыш геройлары да бик күп. Ватан геройларын ничек тәбрикләделәр, Инзилә Хөсәйнова күреп кайтты. Яшьләр ришвәтчелеккә каршы. Коррупциягә каршы сәясәтне камилләштерү турында сөйләшү һәм аларның төрле инициативаларын тыңлау. Казанда 8-нче тапкыр узган Россия дәрәҗәсендәге форумда Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Казанда танылган журналист Алексей Краснов белән хушлаштылар. Гомерен ул журналистикага башлады. Туганнары һәм хезмәттәшләре истәлекләрен Динә Хисамдинова тыңлады. 13 яшьлек Рузилә Вәлиева да сирәк очрый торган чир. Кыйммәтле дарулар кирәк. Подкожный иммуноглобулин, он для нас жизненно необходим. Татарстан хөкүмәте акча бүлеп бирсә дә, дарулар тулысынча иясенә барып җитмәгән. Шулпан Касымова ачыклады. Бүген илдә Россия геройлары көне Татарстан халкына президент Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать юллады. Әлеге дата төрле чорларда халык һәм дәүләт мәнфәгатьләре өчен ихлас тырышлык куйган, сугышчан һәм хезмәт батырлыгы кылучыларны хөрмәтләү йөзеннән булдырылган. Улуг шәхесләрнең тормышы, игелекле эшләре Татарстанда яшәүче һәркемдә ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү өчен бәрәкәтле җирлек булып тора. Ватан геройлары турында якты истәлекләрне кадерләп саклау, исәннәрен һәрчак игътибар үзәгендә тоту безнең тарихи максат, варислар алдындагы олы бурыч. Ватан геройларына һәм барлык татарстанлыларга сәламәтлек, тынычлык һәм иминлек телим ди Рөстәм Миңнеханов. Үз Инстаграмында Рөстәм Миңнеханов геройлар көне уңайыннан видеода урнаштырды. Ул тарихи мәгълүмат сәхифәсе буларак тәкъдим ителгән алып баручы Ислам исемле малай татар һәм рус телләрендә геройлар көненең әһәмияте, аның символлары турында сөйли. Тагын охшаш бүләк 1943 елда гамәлгә куелган дан ордены. Кемдер аны әби-бабаларында күрә ала. Бик ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен миллионнан артык төрле дәрәҗәдәге дан ордены тапшырылган. Бу орденны шулай Георгий тасмасы бизи. Татарстанда хәзер 20 герой яши, алар ватанны яклауда каһарманлык күрсәтүчеләр, шулай ук республика үсешенә зур өлеш керткән хезмәт алдынгылары. 8-е Казанда, 4-се Әлмәт белән Чаллыда яши, калганнары 7-се республиканың башка районнарында. Алар барысы да Татарстан геройлары иҗтимагый оешмасында тора. Бүген ватан каһарманнары көненә багышланган чаралар хәзер исән-сау булган геройлар катнашында узды. Арабызда булмаганнарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Ватан геройлары көне рәсми рәвештә 14 ел элек кенә теркәлгән булса да, аның тамырлары ерак тарихка, инде Бөек Екатерина заманнарына ук барып тоташан. Хәзер исә бу дата Советлар Союзы геройларын, хезмәт батырларын, Россия геройларын, Дон һәм Изге Георгий орденнары кавалерларын хөрмәтләү көне буларак билгеләп үтелә. Бүген иртән Казанның Җиңү паркында сугыш һәм хезмәт каһарманнары батырлыгы алдында баш иеп, мәңгелек ут янына чәчәкләр салдылар. Тантанада хәрбиләр, ветераннар һәм яшь армия хәрәкәтенә йөрүчеләр катнашты. Безнең геройларыбыз әз түгел, сугыш ветераннары, сугыш геройлары да бик күп. Хезмәт геройлары да әз түгел. Әйтик, менә аларны да искә алып, аларга да истә тотып әйтәбез үзебезнең олы рәхмәт сүзебезне. Без менә бүген генә түгел, көн сайын аларны искә төшерергә тиеш, без аларны горурланырга тиеш, без аларга сокланырга тиеш. Шулар балалар безнең шулар ниләрендә дәрәҗәләрендә үсәргә тиешләр. Татарстанда 20 кеше герой дигән дәрәҗәле исемне йөртә. Аларның 3-се Россия, 13-се социалистик хезмәт, 1-се Россия хезмәт герое, 3-се хезмәт даны ордены кавалерлары. Аларга бүген Казан ратушасында медальләр тапшырдылар. Россия герое Газинур Хайруллин һәм социалистик хезмәт герое Николай Фролов Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медаленә лаек булды. Миңа шундый дәрәҗәле бүләк тапшырулар белән горурланам. Минем өчен бу бик дулкынландыргыч вакыйга. Социалистик хезмәт герое Радик Җәләевка фидакарь хезмәт өчен медале тапшырдылар. Казанның 7-нче гимназиясе Россия герое Алексей Козин исемен йөртә. Бүген анда укучыларны яшь армиячеләр сафына кабул иттеләр. Безнең гимназия Алексей Владимирович Козин исемен йөртә. Ул Россия герое. Чечнәдә һәлак булган. Иң яхшы сыйныфка Алексей Козин исемендәге вымпел бирелә.
В этом бою товарищ Блохин погиб смертью храбрых. Шаллыда уллары Афганистанда һәм Чечняда хәләк булганнарның әниләрен хөрмәтләделәр. Бөек Ватан сугышы бетәргә 2 атна кала хәләк булган Александр Блохинның кызына әтисенең дәрәҗәле дәүләт бүләген тапшырдылар. Бу 1-нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены. У меня сохранились. Башта әтидән килгән өчпочмаклы солдат хатларым әнием саклады. Хәзер барысы да миңа калды. Ордены хатлары бу әтинең бердән-бер истәлекләре. Наш маленький район. Россия геройлары көнен республиканың башка шәһәрләре һәм районнарында да билгеләп үттеләр. Опас районы башлыгы Айрат Җиһаншин хезмәт даны орденының тулы кавалеры 86 яшьлек Василий Аверьяновка бүләкләр тапшырды. Вами гордимся. Татарстан рядом. Мәскәүдә узган очрашуда исә Татарстанның 10 Россия герое катнашты. Аларга да истәлекле бүләкләр тапшырыла. Хәләк булган батырларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Инзилә Хөсәйнова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Мәскәүдә безнең якташыбыз, язучы, Россия герое Ильяс Дәүдинең Әфганстанда зур уен дигән китабын тәкъдим иттеләр. Ул Әфган сугышында катнашкан кеше. Ут астыннан күп тапкырлар солдатларны алып чыга, бик җаваплы хәрби биремнәрне дә үти. Яралана, берничә операция кичерә, күп балалы әтидәле. Мәскәүдә гомер итә, әмма туган ягы белән элемтәсен өзми. Әфганстанда зур уен китабын ул хәрби сәяси документалистика дип атый. Татарстанда соңгы тәүлектә 194 кешегә коронавирус диагнозы куелган, 72-сен хастаханәгә салганнар, авыручылар Казанда һәм Кама тамагы белән Саба районнарында аеруча күп дип хәбәр итәләр. Оператив штабтан коронавирустан 7 кешенең, 4 хатын кыз һәм 3 ир-атның гомере өзелгән. Ил буенча ковид йоктыручылар 30 меңнән артык. Татарстанда соңгы тәүлектә 23 мең ярым кеше коронавируска каршы инде прививкада ясаткан. Татарстанда хукук сакчылары ришвәт биргәндә арадашы булган 3 кешене кулга алганы. Быелның ноябрендә алар коронавируска каршы вакцина ясату турындагы сертификатлы булу өчен 37 мең ярым сум акча алганнар. Аның бер өлешен үзләренә калдырганнар, бер өлешен кеше аркылы шәфкать туташына биргәннәр. Ул исә дәүләт хезмәтләре порталына мәгълүмат кертүче тагын бер кешене җәлеп иткән. Ул моны 10 мең сумга эшләгән. Полиция хезмәткәрләре Россия җинаять кодексының ришвәт бирүдә арадашы булу маддәсе буенча эш ача. Моның өчен 10 елга кадәр иректән мәхрүм ителгән. Коронавирус белән авырганнан соң өзлекмәс өчен тирәнтен диспансерлаштыру узу шарт. Бу хакта бүген Казанның 7-нче хастаханәсе баш табибы Ольга Богданова оператив штабның турыдан-туры эфирында белдерде. Җентекле тикшерүне 2 өлештән тора. Аның беренчесен ковид белән чирләгән һәр кеше узарга тиеш. Андыйларның тын юллары тикшерелә, қан анализы алына. Әгәр дә пациентның өстәмә зарлары бар икән, әйтик, чәчләре кыйла башлаган булса, махсус медицина белгечләренә юллама бирелә. Диспансерлаштыруның 2нче этабы коронавирусны уртача һәм авыр формада уздыручылар өчен мондый кешеләрнең кан тамырлары, йөрәк эшчәнлеге тикшерелә, компьютер томографиясе уздырыла. Бу тромбоз, инсульт һәм инфарктны кисәтү өчен эшләнә. Цель этой углубленной диспансеризации. Коронавирус белән авырган кешеләрнең күбесе нәкъ менә 2 айдан соң үзлегә. Шуңа да шушы вакыттан соң үзегез теркәлгән хастаханәдәге терапевтка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ковидны катлаулы кичергән кешедә җиңелчә авырганы да өзлегергә мөмкин. Сәламәтлеккә игътибарлы булу сорала. Яшәр өчен кирәк булган даруларны су таша алырга тырышалар. Түбән Камада яшәүче 13 яшьлек Рузилә Вәлиевага кыйммәтле препаратлар кирәк. Анда сирәк очрый торган шир, беренчел иммунодефицит. Организмы авырулар белән көрәшә алмый диярлек, әмма аңа кирәкле дару һәм шприцларны даруханәдән табып алып булмый. Берничә тапкыр акчаны Русфонд аша җыйганнар. Быел Татарстан хөкүмәте 3 миллион сум акча бүлеп биргән. Тик даруны кертер өчен кирәкле энә һәм махсус помпа Россиядә лицензия алмаган. Шунлыктан тәэмин итү буенча кыенлыклар да килеп чыга. Тулырак Чулпан Касымова. Подкожный иммуноглобулин, он для нас жизненно необходим. Рузилә кичкенәдән үк бик еш салкын тиеп авырган, шире катлауланып, үпкәсе кабара һәм колагы шиша торган була. Әнисенең сүзләренә караганда, җирле табиблар 6 ел дөрес диагноз куя алмаган. 2014 елда алар Мәскәүгә Рогачев исемендәге медицина үзәгенә бара. Анда Рузиләдә беренчел иммунодефицит дигән авыру барлыгын ачыклыйлар. Кызганычка каршы, Рузиләнең диагнозы беренчел иммунодефицит бик сирәк очрап торган диагнозлар рәтенә керә. Һәм бүгенге көндә Рузилә Татарстан Республикасында гына түгел, Россия Федерациясында да бердәнбер пациент дип әйтсәк була. Рузиләнең иммунитеты түбән, организмның ширләр, вирус һәм инфекциялар белән көрәшү сәләте юк диярлек. Ул махсус препаратлар ярдәмендә генә яши. Алар булмаса, гомеренә куркыныч яный. Башта Рузиләгә безнең илдә җитештерелгән препаратлар билгеләгәннәр, ләкин алардан кыз бик каты шешенә. Узган ел Мәскәү табиблары чит ил даруларын кулланырга кушкан. Алар исә бик кыйммәт.
Бүгінгі күнде Рузиләгә тире астына кертелә торган гамма-норм препараты күрсәтелгән һәм әлеге препаратны кертер өчен безгә махсус шприцлар, махсус энәләр кирәк. Ләкин кызганычка каршы Россия Федерациясына аларны кертү тәртибе бүгенге көндә закон нигезендә каралмаган һәм безгә кызганычка каршы әлеге шприцларны һәм энәләрне кертергә мөмкинлегебез шикләнгән безнең. Моңарчы әлеге даруларны Русфонд хәйрия оешмасы ярдәмендә алганнар. Әлеге препаратларны куллана башлагач, Рузилә укуын да калдырмый түгәрәкләргә йөри башлаган. Бу препаратны куллана башлаганнан соң, мин мәктәпкә йөри башладым, минем хәлем яхшырды, чирләми башладым. Быел кеше һәм бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилләр һәм Республика сәламәтлек саклау министрлыгы мөрәҗәгатеннән соң Татарстан хөкүмәте Рузиләгә дарулар сатып алу өчен 3 миллион сум акча бүлеп биргән. Ләкин 54 флакон урынына Вәлиевлар 14-ен генә ала. Авыру кызга елына 160 флакон кирәк. Бирелми калган 40 препаратның Таттехмедфарм складында булуы ачыклана. Рузиләнең әнисе прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Әлеге орган эшне судка юллый. Казан шәһәренең Вахитов район суды Рузиләне тулысынча гамма-норм препараты һәм тиешле шприцлар энәләр белән тәэмин итәргә кирәк дигән карар чыгарды. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә әлеге карар үтәлмәгән. Рузиләгә һәм аның әнисенә беренчел иммунодефицитлы пациентлар җәмгыяте вәкилләре теләктәшлек күрсәтә. Россиядә мондый диагноз белән 2000-гә якын кеше яши. Шуларның күбесе балалар. Местные субъекты должны найти возможность... Җирле хөкүмәт бюджеттан ярдәм күрсәтергә тиеш. Закон пациент ягында әлеге препарат Россиядә теркәлмәсә дә, аны безнең илгә кертергә мөмкин. Моның өчен Россия сәламәтлек саклау министрлыгыннан рөхсәт алырга кирәк. Бүген билгеле булганча Рузиләгә бу препаратны китергәннәр, әмма бөтенесен түгел, тагын 14-ен генә. Энә һәм шприцлары юк. Кызның әнисе әйтүенчә, алардан башка даруны организмга кертеп булмый, чөнки ул бик куе, гадәти шприц ярамый. Ни өчен Вәлиевага кирәкле дарулар тулысынча, ягъни комплект белән бирелми? Без сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Министрлыкта Рузиләнеке кебек диагнозлы ауруларга даруларны нинди күләмдә бирергә кирәклеге турында норматив юк. Аның дозировкасы дәвалаучы табиб күрсәтмәсе буенча үзгәрергә дә мөмкин. Шуңа препаратларның барысы да әлеге кызга тапшырылмаган. Шприцларны күпме бирергә дип республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы федераль үзәккә берничә тапкыр хат җибәрде, әмма җавап юк. Хәзер Рузилә салкын тидереп авырый. Иммунитеты түбән булгач бик авырга туры килә диянисе. Ул тизрәк терелер иде. Эш препаратны организмга кертү өчен шприцлар булмауга килеп терәлә. Түбән Камадан Шулпан Касыймова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Татарстанда ныгып өлгермәгән буз өстенә кереп 2 кеше батып үлгән, 4 кешене коткарып калалар. Гадәттән тыш хәлләр Лоиш, Чистай, Минзәлә районы сулыкларында теркәлгән. Калынлыгы 7 сантиметрдан да артмаган бузга кергәннәре өчен Лоиш, Яшелүзән, Минзәлә, Чистай, Түбән Кама һәм Әгерҗе районнарында 41 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Коткаручылар балык тотучылар утыра торган 102 урынны контрольдә тота инде. Аларның 50-сенә инде кармак салырга килә башлаганнар. Тик бу бик куркыныч. Республикадагы елга күлләрдә буз ныгып өлгермәгән, су чыгып утырган урыннарда бар. Моңа тотрыксыз һава торышы сәбәпче дип белгечләр. Лайна белән Дилә Нигъмәтуллина арасындагы низакка Алсу Хисамиеваның ни катнашы бары? Миләшләрем җыры белән бәйле кыйсса турында Реальное время интернет газетасыннан укыйлар. Башка темаларга Сочида бу көннәрдә яшь фән эшлекләре конгрессы дәвам итә. Анда Россия президенты Владимир Путин да катнашты. Татарстанны әлеге чарада Казан архитектура төзелеш университеты доценты Юлия Кореева тәкъдим итә. Ул ил җитәкчесенә Россиядә яшь галимнәрне борчыган торак проблемасын җиткерде. Аларга фатирны чират буенча түгел, фән эшлеклесенең казанышларына карап бирергә кирәк дигән фикерен дә әйтә. Чтобы молодому ученому купить квартиру. Фатир сатып алу өчен галимнәргә икешәр эштә эшләргә туры килә. Бу исә фәнни тикшеренү өлкәсендәге хезмәтләренә зыян сала. Аның белән шөгыльләнергә вакытлары аз кала. Россия президенты моның белән килеште, тик кешенең казанышын кем бәяләргә тиеш, шунысын уйлап бетерегез ди. Галимнәрнең торак белән бәйле проблемаларын Владимир Путин Россия Федерациясе Дәүләт Советының якын арада төбәкләр катнашында үтәчәк утырышында күтәрергә шандырды. Несколько вариантов существует сегодня. Это сертификаты жилищные, льготная ипотека. Но есть еще одна возможность. Это служебное жилье. Это тоже возможно. Служебное жилье, общежитие, в том числе семейные для, скажем, аспирантов и так далее. Все эти варианты возможны. Есть еще социальное жилье.
Мы об этом обязательно поговорим вот на Госсовете, потому что здесь значительная часть работы, она лежит, конечно, в зоне ответственности регионов Российской Федерации. Бүгін Қозанда фосфор органик химиясы бойынша Холығыра Арбузов премиясын топшырдылар. Оңа табиғатта фосфор молекуларын тұрғызу бойынша фәнни эш алып барған ғалим Куб Ламмертс-Малой болды. Ул Амстердам университеті профессоры, есімі бүтін дүнияға белгілі, лауреатқа бүләкне Татарстанның бірінші вице-премьері Рөстәм Нигъматуллин топшырды. Әлгі премия Татарстан президенті тәқдиме белән 97 елда булдырылган иде. Фән өлкәсендә иң абруйлы бүләк санала. Премияның күләме $5000, ягъни 370 000 сум тирәсе. Түрлі елларда премияға ғалимнар Аркадий Пудовик, Ирина Белецкая һәм Олег Синяшин лайык булган. Вот уже более 20 лет эта премия. 20 елдан артык әлеге премия химия өлкәсендә дөньядагы бердән-бер һәм иң абруйлы дәрәҗәле бүләк булып санала. Быел аны профессор Куб Ламмертс-Мага бирергә булдык. Минем өчен бу бик зур дәрәҗә. Татарстан хөкүмәтенә рәхмәтемне җиткерәсем килә. Әлеге премияны Казанда алу бигрәк тә куанычлы. Минем фәнни эшчәнлегем матур молекулалар ясаучы рәссамныкы кебек, әмма мин аларны яшәтәм дә әле. Моның өчен аны ясау гына җитми, молекулаларның ничек яшәвен аңларга, фосфор кушылмаларын ясарга кирәк. Recycle phosphorus. This is important. Республика матбугаты өчен чираттагы зур югалту Казанда бүген танылган журналист Казанский ведомости газетасының баш мөхәррире урынбасары Алексей Краснов белән хушлаштылар. Аның гомере 58 яшендә өзелә. Алексей Краснов журналистикага студент чагында ук килгән, чирек гасыр гомерен матбугатка багышлый. Мы пришли проститься с нашим другом, нашим одногруппником. Алексей Красновны соңгы юлга озатырга туганнары, дуслары, хезмәттәшләре җыелды. Кулларында кызыл канәферләр, күзләрендә яшь. Соңгы көненә кадәр ул Казанский ведомство газетасында эшләде. Әлбәттә, бу үзенең өчен бик зур горурлык. Әлбәттә, мондый кешеләр күп түгел. Гомерен ул журналистикага багышлады. Тере каләмле шундый кешене үзенә җәлеп итеп бик авыр. Алексей Краснов Алексеевск районының Билер авылында туып үскән. 1984 елда Казан дәүләт университетының журналистика факультетында укыганда Комсомолец Татария газетасында эшли башлый. Ниндидер идеялар табадыр. Шундый прям фонтан кебек ул. Мин аны кадерен белмәгән бездер инде, бәлки без аны шул катлы җайлы да, уңайлы да бик күңелле кеше иде. Без бер группада укыдык. Без шундый ачык, шундый мөлаем, шундый юморист кеше. Һәр вакыт нәрсәдер төшерәдер, һәр вакыт безгә фотографияларын бирәдер. Төрле моментларда әле тутып ала бит үзеңне. Кызык, колхозда да, бында да, укуда да. Соңгы 25 елда Алексей Краснов Казанский ведомости газетасында баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Аның мәкаләләре үзенә генә хас юмор хисе белән сугарылган. Март айында безнең телеканалга биргән соңгы интервьюсында да Алексей Краснов шул үзенчәлеге турында сөйләгән иде. Сейчас чуть что, сразу в суд. Раньше такого не было. Ну, вообще я считаю, что юмор, он уместен везде, всегда и в любой тематике. Яшьләр өчен төпле фикерле укытучы, тугрылыклы дус һәм киңәшче диләр аның турында. Он научил. Кечкенә генә детальләрдә дә зур мәгънә эзләргә өйрәтте. Гади әйберләрдә дә зур үзенчәлек күрә белә иде. С ним я советовал. Һәр чак киңәшләшеп эшли идек. Мин дустымны югалттым бүген. Я потеряла друга. Алексей Красновны туган ягы Биләрдә җирләделәр. Динәк Самдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстанда ришвәтчелек белән бәйле 1000-нән артык җинаять ачыкланган, 450 миллион сумнан артык зыян килгән, акчаларның күп өлешен төрле дәрәҗәдәге бюджетларга кире кайтарганнар. Булар хакында бүген Казанда узучы Бөтен Россия яшьләр форумында сөйләделәр. Очрашуга илнең 5 шәһәреннән 250 делегат килде. Яшьләр ришвәтчелеккә каршы көрәштә нинди тәкъдимнәрен җиткерәсең? Гаделлеккә дәүши чарада Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Әнә шулай бер акыллы фикер бөтен системаны үзгәртте. Татарстандагы актив әти-әниләрнең кыюлыгы нәтиҗәсендә киләсе елдан бөтен ил буенча беренче сыйныфка кабул итү бары электрон чират буенча гына алып барылачак. Моңарчы әлеге өлкәдә ришвәтчелек бар диде катнашучылар.
инициатива была поддержана. Бу тәкъдим федераль дәрәҗәдә хупланды һәм 2022 елдан 1-нче сыйныфка балалар электрон чират буенча кабул ителәчәк. Бу фикергә колак салып, аны тормышка ашыруларына шатланабыз. Когда они побоялись мамы встать и сказать об этом. Бүгенге форумның төп асылын менә шушы язуларга карап та аңларга мөмкин. Төп максат ришвәтчелеккә каршы бердәм булып көрәшү алымнарын эзләү. Бүген биредә күрсәтелгән һәм тәкъдим ителгән әлеге мәсьәләләрне исәпкә алып, алга табан бергәләп көрәшү өчен тиешле алымнар кабул ителәчәк. Форумның темасы ришвәтчелек. Быел Татарстанда коррупция белән бәйле 1000-нән артык җинаять ачыкланган, 400 миллион сумга якын зыян килгән. Ришвәт бирү җир һәм милек мөнәсәбәтләре торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә еш күзәтелә. Нәтиҗәдә гади халык зыян күрә. Дөрес акчаларны төрле юллар белән бюджетка кайтарганнар. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә яшьләр дә актив. Иң төп максаты ул әлбәттә яшүсмерләрнең, гомумән яшьләрнең коррупциягә мөнәсәбәтен белү, коррупциягә каршы сәясәтне камилләштерү турында сөйләшү һәм аларның төрле инициативаларын тыңлау. Белгечләр фикеренчә, ришвәтчелеккә каршы иң нәтиҗәле чара җитәкчеләр белән элемтәне киметү. Татарстанда дәүләт хезмәтләре порталы халык контроле интернет системасы бар. Республикада яшәүче һәр кеше үз проблемасын шунда белдерә ала. Бик күп яшьләр катнашалар ул эштә. Алар безгә җибәрәләр проблемалар. Менә особенно Казанда бер ничә егетләр җибәрәләр күбрәк бу инвалидлар буенча доступный среда русча әйтүче. Күрәләр кайда, нинди ярдәм кирәк безнең дәүләттән. Форумда билгеләп үтелгәнчә, яшьләрнең гаделлеккә омтылышы бик зур. Яшьләр гаделсезлекне бөтенләй кабул итми, аларның 80% дөрестлек яклы. Сез моны күз алдына китерәсез. Бу үсеп килүче яшь буын киләчәктә бөтен хакимияткә заманча яшьләр киләчәк. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә тагын бер үтемле юл тәнкыйть. Монда матбугат чараларының өлеше зур. Бүгенге форумда коррупциягә каршы көрәш турында мәгълүмат әзерләүче журналистларны билгеләп үттеләр. Бүләкләнүчеләр арасында ТНВ каналының Семни тапшыруның иҗат төркеме, Болгар радиосы хезмәткәрләре һәм безнең яңалыклар хезмәте редакциясендә бар. Бу диплом ел дәвамында ришвәтчелеккә каршы юнәтелгән материаллар әзерләгән өчен. Илдар Сафиуллин, Алмаздиятдинов, Яңа гасыр каналы. Быел Татарстанда үз мәшгульләр саны 60%-ка арткан, хәзер алар 165 мең кеше. Бүген Дәүләт Советында үз мәшгульләр турындагы законны гамәлгә ашыру хакында да фикер алыштылар. Исегезгә төшерәбез. 2019 елда Татарстан яңа салым режимы буенча тәҗрибә уздыручы 4 төбәкнең берсе булган иде. Аның нәтиҗәсен инде моны Чулпан Касыймова белеп кайтты. Всеми любимый крем-чиз. Гүзәл Шәйдуллина тортлар һәм баллы тәм-томнар пешерә. Аларны күбрәк заказга эшләмди. Үз мәшгуль булып, моннан 3 ел элек теркәлгән. Ул вакытта республикада яңа салым режимы кертелә. Гүзәл үзен сынап карарга тели. Беренчеләрдән булып гариза яза. Үз мәшгуль булып теркәлеп, айлык кермәннән 4% салым түли башлый. Самозанятый режимы барлыкка килгәч, беренчеләрдән шушы налоговый режимга бастым һәм 1 ел тирәсе тагын өйдә эшләгәннән соң шушы помещениене арендага алып, үземнең эшемне шушында дәвам итәргә булдым. Барлык исәп-хисап эшләре минем салым кушымтасы аша башкарыла. Салымны да шуннан гына түли. Әле күптән түгел генә 200 мең сум субсидиягә ия булган. Гүзәл бу акчага өстәмә җиһазлар алырга җыена. Эксперимент по самозанятым. И уже он идет с 2019 года. 3 ел эчендә Татарстанда 165 мең кеше үз мәшгуль булып теркәлгән. Аларның 70% сыры базарда эшләүчеләр ди белгечләр. Аларны салым түләү куркытмый, киресенчә тынычлап эшлибез диләр. Хәтта пандемия чорында да үз мәшгульләр саны кимемәгән. Аларга дәүләт ярдәм итә. Для самозанятых граждан предоставляются как финансовые, так и нефинансовые меры. Это льготное микрофинансирование. Үз мәшгульләр өчен төрле ярдәм каралган. Аларга ташламалы микрозаймнар, субсидиялар бирелә. Төрле күргәзмәләргә һәм интернет сату мәйданчыкларына чыгу мөмкинлеге бар. Быел үз мәшгульләр түләгән салым күләме берничә тапкыр арткан. Бюджет республики. Ел башыннан алып республика бюджетына 851 миллион сумнан артык акча керде. 2019да исә 114 миллион, 20 елда 265 миллион сум булган. Үз мәшгульләр өчен салым буенча пилот проекты 10 елга исәпләнгән. Узган 3 елы уңай нәтиҗә бирде ди белгечләр. Киләсе елдан шәхси эшмәкәрләрне яңалык көтә. Республикада салым түләүнең автоматлаштырылган һәм гадиләштерелгән системасын эшләтеп җибәрәчәкләр. Ул да пилот проекты буларак кертелә. Аны Мәскәүдә, Калуга өлкәсендә һәм Татарстанда сынап караячаклар. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Быйыл Дәүләт Советында Татарстан районнарында сәнәгать майданнарын үстерү турындагы законнарның үтәлеше турында да сөйләштеләр. Икътисадның үсеше күбесенчә кече һәм урта бизнесның хәленә бәйле. Татарстанда бу өлкәдә 750 меңнән артык кеше эшли. Эшмәкәрлеккә ярдәм итү өчен салым ставкаларын киметтеләр. Салым ташламалары игълан ителгәннән соң 16 сәнәгать паркында яңа 60 резидент эшли башлаган. Республикада бизнеска ярдәм программалары нәтиҗәсенең бер күрсәткече кризис елында да эшкуарларның саны арткан. Быел урта һәм кече эшмәкәрлеккә ярдәм өчен 3 миллиард сум күләмендә акчада каралган. Бүген Казанда беренче тапкыр илкүләм DeepSkills һөнәри осталык чемпионаты башланды. Аның ачылыш тантанасы кичке 7-гә билгеләнгән. Чемпионатта ишетмәүче һәм начар ишетүче 35 яшькә кадәрге егет-кызлар катнаша. Россия төбәкләреннән 200-дән артык кеше килгән, алар үзара 26 компетенциядә ярышачак. Чемпионатка багышланган матбугат очрашуында белдерүләренчә, DeepSkills ишетү мөмкинлеге чикле кешеләргә җәмәгатьчелекнең игътибарын юнәлтү өчен уйлап табылган. Шулай ук шундый үзенчәлекле яшьләргә эшкә урнашырга Существуют некоторые стереотипы в отношении. Ишетмәүчеләр турында алар укый һәм эшли алмый дип уйлаучылар бар. Безнең дөньяны яхшы якка үзгәртәсебез килә. Ишетмәүчеләрнең дә бик сәләтле булулары турында бөтен кеше белсен иде. Талантливость у глухих на очень высоком уровне. Это очень хорошая стратегия на будущее. Бу ишетмәүче кешеләргә эш табарга ярдәм итү өчен бик әһәмиятле чара. DeepSkills мөмкинлекләрне күрсәтергә, эшлисе килү теләгән җиткерергә булыша. Бүгенгә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Встречай Новый год в любимом месте. Оздоровительные лагеря компании «Татнефть» приглашают на зимние каникулы. «Солнечный», «Факел» и «Чайка» ждут вас. Профильная программа, креативные мастер-классы, спорт-бассейн и пятиразовое питание. 8 917 920 15 95. Действует спеццена, подробности на сайте social.tatneft.ru. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». И вы скажете: «Я вижу». Хирургия катаракты от 18 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз». 202 202 8. Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2-я юго-западная, 35. Впервые в ювелирном салоне «Яхонт». Грандиозная распродажа ювелирных изделий со скидкой 60%. Бриллианты, золото, серебро. От классики до самых современных новинок ювелирной моды. Успейте купить свое украшение в «Яхонт» со скидкой 60%. Потому что количество товара ограничено. Такое предложение не повторится. Воспользуйтесь своим шансом. Спешите в «Яхонт» на распродажу. Оякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясыз, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау усулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле усул. Артмед җиңел адымнар белән алга. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш Бөгелмә, Баулы, Ознакайда көндез болытлы, төштән соң кар явачак. Республикабызга түбән атмосфера басымы тәэсир итә. Урыны белән бераз явым-төшемнәр көтелә. Төнлә температура -15 градуска җитә. Төньяк көнчыгыш түбән Кама, Яршалы, Алабугада көндез 10 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензеләйстә бераз кар явачак, температура 12 градуска кадәр. Ял көннәрендә атмосфера басымы күтәрелү сәбәпле көннәр аяз, кояшлы һәм җилсез булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән бозлы яңгыр явачак, көндез берничә градуска суыта, явым-төшемнәрсез. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта көн буе кар яуса да, һава шартлары уңай саклана. Халык сынамышлары буенча декабрь аенда яңгыр яуса, кыш җылы булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне мышарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез.
Кем бездә барлык лайкларны җыячак? Ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Миндә артроз. Балалар чит илдә операция ясау өчен түләп тә куйганнар иде. Кыйммәт булса да, уң як протез туры килмәде. Икенче операцияны көтә идем, тик кинәт кенә чит илгә чыгу шикләре ябылды. Шулай итеп мин доктор Остка килдем. Протез куярга кирәкми, хәтта авыр формалы артроз вакытында буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Бу бит бәхет. Буынны коткарып булгач, тик кызганыч доктор Остка соңрак килдем. Ике буында исән булыр иде. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда бераз кар явачак, -3 градус, төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы трекмеш баганасының 763 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Җирнең магнит кара тыныч. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе, энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы. Формлен даруханәләрендә 20-ннән 30 декабрьгә кадәр Санчига 20% ташлама. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.